театрында оркестр белән репетиция бара. Яшь җырчы Илгиз Мөхәддинов әле бу ел гына консерватория һәм училище тәмамлаган. Төрле лабораторияләрдә катнашырга тырыша, яңалык эзлим ди. Монда килгәндә башта бөтен нәрсәне аңлап та бетермәгән идем әле иң башыннан. Аннары аңладым, бу төп ниндидер фикере минемчә бөтенебезне берләштерү. Композиторлар, җырчылар, шагыйрьләр, чөнки менә җырчыларны без барыбер үзара ничектер аралашабыз бит инде. Менә шагыйрьләр белән менә мин үземә карата күрешкән юк, белмимдер, беләдер, менә каләп бар икәнен, анда яшь менә шагыйрьләр. Шунда алар белән күрешү. Менә бөтенебезне белү, композиторларда, чөнки һәр елны консерваториядан да яки нинди төбәкләрдән композиторлар чыга бит инде. Без алар турында белмибез. Лабораторияның максаты уртак иҗади мөхит тудыру, яңа әсәрләр иҗат итү һәм милли җыр фондын тулыландыру. Шагыйрь, композитор һәм җырчыны берләштерү идеясе 7 ел элек Калеп яңа буын җыены башланганда туа. Ул вакытта да аерым кичәләр уздыралар. Мондый масштаблы рәвештә бу беренче тапкыр үткәрелә. Безнең җыр лабораториясе шартлары буенча профессиональ эшлек ярты ел дәвамында яңа җырлар иҗат итәргә тиеш. Мин әле хәтерлим, 70-80 елларда без Идел лагерында яшь җырчылар, яшь композиторлар, яшь шагыйрьләр җыелышып, аралашып, шул кадәр матур әсәрләр иҗат иткән идек. Ул вакытта безнең Луиза Хәйретдинова кебек композиторларыбыз барлыкка килде. Батыр Болгар, Резида Ахиярова, Рәшит Абдуллин һәм алар белән бергә без шагыйрьләр ярыша шигырьләр яздык һәм әйткәнемчә ул елларда бик матур җырлар барлыкка килде. Мин инде соңгы елларда бик тә борчыла идем. Нишләп яшьләр бер-берсе белән аралашмый, бер-берсенә шигырьләр язып, музыка язып, яңа җырлар дөньяга китерми дип бик борчыла башлаган идем. Менә Кариев театры бу мәсьәләне күтәреп чыкты һәм бу бик тә игелекле гамәл булды. Беренче этапта бер композитор шагыйрьләрне шыбага буенча очраштырсак, икенче этапта без инде үзебез сайладык. Махсус моңа кадәр Калептә инде оешкан тандемнарны без тараттык. Ягъни инде бер-берсен белгән кешеләрне ни өчен без әлбәттә алай нәтиҗә безне матуррак булыр иде. Чөнки бер кеше берсен тапкан, икенчесен инде алар уртак тел, ул тизрәк тә булыр иде. Ләкин без җиңел юл эзләмибез. Беренчедән, икенчедән инде менә киләчәктә яңа тандемнар тусын, кешеләр бер-берсен күбрәк белсен. Композитор Гөлнара Тимербулатова белән җырчы Илүсә Хуҗина проекттан тышта күп кенә җырлар иҗат иткән. Гала-концертта аларның һәм шагыйрь Миләүшә Гафурованың уртак җимеше дөнья сере дигән җыр яңгыраячак. Бу махсус безнең өчен язылган әсәрләр. Без күрешеп аралашканда, без үзебезнең теләкләребезне, хисләребезне, уй кичерешләребезне авторларга җиткергәч, алар безне ишетеп, шундый матур әсәрләр иҗат иттеләр. Бу инде безнең өчен иң зур бүләк дип әйтер идем. Нәрсә кызык булган иде бу проектта? Жеребьевка. Без килдек, беркем дә әйтмәде, мин Илмир Низамов белән эшләргә телим, или Гөлнара Тимербулатова белән эшләргә телим. Анда жеребьевка булган иде. Именно жеребьевка белән без таптык үзеңә шушы команданы кем белән аннарысын эшләдек. Тандемда. Миңа электә шушы кешеләр кемне мин вообще белмәдем до проекта. Икесе дә бик җайлы алар. Илүсә дә, Илгиз дә открытый кешеләр шулар. Яшь инде кешеләр. Алардан мин энергия күрдем, җиңеллек. Безнең җырлар бик җиңел барды бу проектта. Лаборатория 4 этапта узган. Башта журналистлар, мәдәният өлкәсе белгечләре һәм җәмәгатьчелек катнашында бүгенге эстрадага багышланган түгәрәк өстәл үтә. Эш юнәлеше ачыклана. Аннан катнашучылар өлкән буын композиторлар һәм шагыйрьләр белән аралаша, остаханәләр уза. Соңгы вакытларда безнең җыр сәнгатендәге ике бик зур кимчелегебез бар. Ул да булса әлегә дә баягы сүзләрнең бик очсызлы булуы. Аларны һич кенә дә шигырь дип атап булмый күбесен. 90-95% җырларның сүзләрен мин бүген көндә бөтенләй игътибарга алмас идем, алардан җыр ясарга тырышмас идем. Икенчесе, соңгы елларда безнең музыкабызда, татар җырында, татар вокал сәнгатендә миллилек кимеде. Кимеде генә түгел, хәтта
соңгы чиккә җитте дип әйтергә була. Менә без бәя биргән вакытта экспертлар шуңа игътибарны юнәлтергә тырыштык. Лаборатория барышында 32 яңа җыр иҗат ителә. Соңгы финал этабында шуларның 20-се сайлап алынган. Иҗатчылар өчен бу зур тәҗрибә. Оркестровка дигән нәрсә бар. Без бу өлкәдә бик зур эш алып бардык. Композиторлар белән бергәләшеп, консультациялар үткәреп, бергә тудырылсак та була инде. Кемдер инде бик зур тәҗрибәсе бар. Оркестр өчен язу кемдер әзрәк. Менә безнең максат иде барысында бер тигез югары дәрәҗәгә күтәрергә, эшкәртергә, оркестр өчен һәм инде башкарып чыгарга. Безнең җыр иҗат лабораториясының 1 еллык эш нәтиҗәсен 1 октябрьдә күрергә мөмкин булачак. Гала-концерт нәкъ менә шул көнгә билгеләнгән. Әлеге масштаблы чара Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә узачак. Бу көнне үзләре өчен махсус язылган җырларны Филүс Кахиров, Эльмира Калимуллина, Айгөл Хайри, Зәринә Вилданова кебек җырчылар башкарачак. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.